Чираттагы котлау сәламен без Иске Хулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Усеева Рәшидә Алимҗан кызы каршылый. 12 март көнне аның улы, минем яраткан аныгым Сунчилиев Рамис Рафаэль улы 20 яшен каршылады, дип язган безнең тапшыруга әбиләре, әнисе Фатыма Ахмедзюковна. Әлеге теләкләргә Намазпас бистәсеннән дуслары Джумаевлар гаиләсе Эльмира, Фәхим, Риналь һәм Алина да бик теләп кушылалар. Йөрәгемне üzгән иң кадерле кешеләрем, сөекле кызым Рәшидә, бүген синең матур туган көнең. Син минем бар гомеремне дә бизәп килүче иң якты йолдызым. Үз гомеремдә җитәрлек югалтулар татыган ана буларак, бүгенге көндә иң кыйммәтле, иң кадерле байлыгымның син һәм оныгым икәнен беләм. Икегезнең дә бу тормышта иң матур вакытлары. Үпкәләмә кызым, кытлауларым икегезгә багышланса да, баланың баласы тагы да татлырак диләр. Шуңа күрә күбрәге сүзем Рамисым хакында булыр. Син алып килгән беренче көннән үк Рамисны олы бәхетем итеп санап, яратып үстерешергә булыштым. Бүгенге көндә балама инде 20 яшь тулды. Ул Ульяновск медицина коллеятының 3-нче курс студенты. Теләкләрем икегезгә дә тигез. Раббым исәнлектән, саулыктан айырмасын барыбызны да. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, матур яшигәле алдада. Мин сезне бик нык яратам һәм горурланам сезнең белән. Улым, кадерлем, барасы юлларың гел туры булсын. Анда бер дә начар кешеләр очрамасын. Караңгылыкка юлыгырга язмасын сиңа. Авыр вакытыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә онытма. Сиңа ярдәм кулын сузырга хәзер булган якын кешеләрең бар. Алтындай балаларым, мин сезне ана догасыннан ташламам гомердә дә. Сез дә минем йөземә кызыллык китермичә, картайган көннәремдә ышанычым, өметем булып яшәгез. Бүген татлы кызымныкы, үткән көн оныгыма нәк 20 тулган иде, алган көннән кулыма. Оныгым студент буларак, бүген укый Ульянда. Бик бәхетле әби булам, алар булса янымда. Кызыма карап көзгегә карагандай буламын. Шул чагымда шатлыкларга күмелеп мин куямын. Рәхмәт диеп бер Раббыма дугалар кылып торам. Матур картлык көннәремә олы ниятләр корам. Иң бәхетле булыгыз сез, иң исән һәм иң тыныч. Авырлыклар алларында булыгыз һәр чак корыш. Бүләккә җырлар сайладык, иң матурларын гына. Тыңлап алыгыз шыбырук, бу дөньяда без кунак кына. Кадерле Рәшидә һәм Рамис, ихластан матур туган көннәрегез котлы булсын. Бүләккә матур җыр да юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Син шатлыкның үзе төсөле, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара.
Сүзләремне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип